тапшыруны дәвам итәбез. 9 март көнне Сызрань шәһәрендә туып үскән. Бүгенге көндә дә шушында гомер кичерүче Динара Ринат кызы Алмакаевага 20 яшь тула. Аны онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан әбиләре Флора Сабировна һәм Равиля Абдулалимовна, әтисе Ринат Адгамович, әнисе Алсу Исмаиловна, абысы Марат, Алсу котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Яраткан балабыз булып, дөньяга 20 ел элек нәни кызыбыз аваз салган иде. Әйе, шулкадәр матур, бөдрә чәчле, кыңгырт күзле балабыз бар тирә-юньдәге кешеләрне дә бер караштан ук гашык иттерә торган сөйкемле бала булып үсте. Әбисе, якыннары да аны шул кадәр яратып, назлап үстерделәр. Ул бик тынчан, сабыр, акыллы кыз иде. Укыганда да бик тырыш булды. Олыны олы, кешене кеше дип күреп, хөрмәтләп яшиделәр. Бәләкәйдән ул бар эшне дә җиренә җиткереп эшләргә өйрәнеп үсте. Яраткан балабыз, чын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Алладан көн-төн сиңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, бар хыялларыңның да чынга ашуын сорыйбыз. Гомерләрең моңлы җырда үссен. Кайгы-хәсрәт, бәла-казалар сине читләтеп үтсен. Бәхетләрең күкләргә чөерлек булсын. Бил, без сине нык яратабыз һәм хәлебездән килгән кадәр гомер барышында ярдәм итәргә тырышырбыз. Якты, җылы, язгы асыл мәлдә бу дөньяга кызым син туган. Котлы булсын кызым туган көнең. Тәбрикләсен сине дус туган. Гомер үтә, үсеп буйга җиттең. Менә бүген тулды 20 яшь. Гомерләрең бер әрнүсез булсын. Тормыш юлың булсын тип-тигез. Уфтанма син, нык булырга тырыш. Кайгыларга имә башыңны. Кеше бул син, теләгеңә иреш. Аллаһ бирсен исән саулыкны. Телим әле сиңа теләкләрнең изгеләрен, гадел булганын. Кирәклесе кызым бу дөньяда якын күрсен барча туганың. Тауга карам кызым, тау булмыйлар. Кызыкма син дөнья малына. Рухи байлык сиңа юлдаш булсын. Бәхет, тәүфик торсын яныңда. Теләкләрем кызым, чын күңелдән гел яхшылык телим үзеңә. Шатлан әле, яшә бу дөньяда гел елмаю булсын йөзеңдә. Тормышыңда зур уңышлар сиңа. Бел, туган кирәк, шундый замана. Адашма син гомер барышында, яшә айырып акка, карага. Гомер барышында бер туган кешеләрең булу олы бәхет дип үстерделәр безне кичкенәдән үк. Бу сүзләрнең иштәлеген элек аңламаган булса, хәзер еллар узган саен аларның мәгънәсен ныграк аңлыймын, дип дәвам итә хатны бер туган абыегыз. Бүген мин беләм, бер сүз сездә, карашымнан ук мине аңлаучы, бар моң-зарларымны тыңлап, дөрес киңәш бирүче кешем ул минем яраткан сеңелем син, Динарочкам. Ул минем иң олы сердәшем, һәм әлбәттә әти-әниемә дә, Раббыма да, бер туганнарым өчен олы рәхмәт укыйм. Яраткан сеңелем, котлыбыз сине матур юбилеең белән. Чын күңелдән сиңа бары бәхет, шатлыклар, изге көннәр телибез. Күңелең гомердә дә моңаймасын. Ярат һәм сине дә яратсыннар. Бел, ниләр генә булмасын. Көнме, төнме, син шалтыратсаң, мин бер минутта килеп җитәчәкмен. Үлеп яратам сине, Динарочкам. Абыйлы сеңелле булу бик рәхәт бу дөньяда. Кайгы-зарыңны сөйләргә якын кешең булганда. Абый диеп сеңең дәшсә, дөнья яктырып китә. Сеңелем диеп абый янса, туганлыкка ни җитә. Абый сеңелле булганга әти-әнигә рәхмәт. Туганлык ул нык терәк, бу дөньяда бик кирәк. Яраткан Динарымны мин юбилей белән котлыйм. Аның хөрмәтенә бары сайлап матур җыр юллыйм. Бәхетле бул, саулыклы бул, елмаеп, көлеп яшә. Якыннарың булсын синең гомер буе янәшә. Кадерле кызыбыз, оныгыбыз, сеңелем, сиңа дип махсус җыр сайларга тырыштык. Кәефең күтәренке, тормышың матур, киләчәгең якты булсын. Без сине бик нык яратабыз һәм кайнар итеп кышып, үбеп калабыз. Кирсез елмаюларың җанга дава, ягымлы һәр сүзең җанга
шатлыгым, куанычым бердән-берем. Синең өчен яшим, балам, бу дөньяда. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Назлы гөлем, бәхет кошым, таянычым, Ходаемнан озын гомер сиңа сорыйм. Гаилә бәхете, балам, сиңа телим. Парлы үтсен иде синең тормыш юлың. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Син булганга мин көчлемен бу дөньяда. Авырлыкка һич бирешмим, алга барам. Якты йолдыз минем өчен җылы кояш. Бәхетемнең иң зурысы син бит, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Сәламәт бул, балам, гомерле бул, балам, акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам. Акыллы бул, тәүфиклы бул, бәхетле бул, балам.